Менә безнең үзбәк кардәшләребез әйтер, менә урысча да урысча, татарча ичмасам әйт дип. Чөнки Төстүбә, ягъни Сол Илес шәһәрендә элек үзбәкләр күп иде. Алар Үзбекстаннан килеп кавыннар саталар иде. Бабайлары бер вакытта мин базарда килдем дә, ул бабайга хакын төшерсен дип сәүдәләшә башладым. Бабай, без бит менә шушындый мусулман кешесе, без шулай дидем, ул төшерде бераз 50 тиен, 3 сумнанмы, шунасын тагы машина киләгәндә. Тагы соңыдан тагы нәрсә төшердеме? Без әйтәм, без түрк халкы бит. Ау вакытта аның бәлки билеме булмаган, шулай киң күләмдә, шуңа күрә ул без түркләр бер халык дигәнгә исе китмәде. Шул мин аны хәтеремдә калды инде шул. Әйтәсе килә, безнең Төстүбә шәһәрендә Ташкент дип атаганнар шәһәрнең бер районын, шунда безнең элек Сталин шырында шул теге репрессиялардан качып татарлар күп киткән, аларның туганнары соңыдан килгәннәр инде ни шушы якларга сатырга, сәүдә эшләргә, туганнарына, татарларга. Шуннан соң әкрен-әкрен шунда урнашып алар килеп, үзбәкләр безнең район үзәгендә базарда гел сатып торалар. Татарларда торганга күрә шуны шул шәһәрнең өлешен Ташкент дип атап хәзердә йөриләр. Революция кадар да минемчә бик күп үзбәкләр булгандыр анда. Чөнки урамлар, таш урам дигән һәм төрле татар исемнәрен йөрткәннәр, 1, 2, 3, 4, 5 урам. Татар мәктәбе булган. Тагы күп шунда татар мәдәният йорты клубы ягъни булган. Аны шунас инде Хрущев шырындамы, әллә шул теге Брежнев теге идарә иткән чагында башында битергәннәр шуларны клубларны, татар халкын Брежнев шырында бигрәк телләреннән мәхрүм итеп, тагы нәрсә мәдәниятеннән шулай тырышканнар иде. Хәзер инде Аллага шөкер, татарлар яңадан искә төшереп, үзләренең тамырларын искә төшереп, шул очрашалар, анда-санда концертлар куялар. Инде бәлки үзбәк кардәшләребез дә Ташкент, Үзбекстаннан килеп бераз килерләр. Элекке аларның ата-бабалары килгән чакны искә төшереп, шул якларга килеп, кунак булып, безнең тарихыбызны, бердәмлек тарихын яңартырлар бәлки. Шул белән тамам, чөнки миндә 3 минутлык монда.